Очраштыкта уйнап кына гашыйк булдым чынлап сиңа көтәм хәзер күрешүне минутлар санап кына бәхетем син минем җаным тәнем һәм үмитем дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим бәхетем син минем җаным тәнем һәм үмитем дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим Уйлыйм сине иртә кичен шатланам җылыйм көләм бәхетле буласым килә тик синең белән бәхетем син минем җаным тәнем һәм рәхәтем дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим Тормыш юллары катлаулы, уйсулы, сикәлтәле, син дә мине яратам дип әйтәле. Бәхетем син минем җаным тәнем һәм дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим бәхетем син минем җаным тәнем һәм рәхәтем дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим дулкынланам утта янам яратам ни хәл итим яратам ни хәл итим яратам